Бүгін Жұмға 17 сентябрь эфирда Сободу каналы телевидениесі. Отны информацион программасы студиясынан сізні мен Райля Ғалявина сәлемлейм. Хайырлы кеш, шығарылышыбыздың ең мөһим темалары турында біздің ал хабар. Бұл атна сойлаулар белән тарихка керә. Коронавирус таралу куркынышы белән саклык чараларын күреп, ул бүген 17 сентябрь көнне башланып китте. Юлбат авылында яңа газ үткәргеч эксплуатациягә тапшырылды. Йомры бәрәңгеләр йодрык кадәрлеме, уңыш белән сөендерәме. Хуҗалыкларда икенче икмәк җыю эше тулы куәттә. Ә хәзер барсы турында да тулырак. Районыбыз кырларында икенче икмәк алу дәвам итә. Быел бәрәңге үзенең бәясен белдерде. Эссе җәй кайдадыр килеште, кайдадыр уңышка нык кына кырын сукты. Сатуда аның килограммы гомер күрелмәгән саннар 30 сумнан артып китә. Бу атнада безнең иҗат төркеме Ялбаштауда булып, эш барышы белән танышып кайтты. Күмгәндә берәү була, алганда шилек тула дибез бәрәңге турында. Үстерүнең серен белсәң һәм аның мәшәкатенә сабыр итсәң генә йодрык кадәрле бәрәңге уңышы җыеп аласың. Нәкъ менә шундый бәрәңге иге осталары яши икән Ялбаштауда. 1 гектардан 70 центнер уңыш биргән бонус сортлы бәрәңгене инде алып та бетергәннәр. Без килгәндә рокка сортлысын алу белән мәшгуль иделәр. Бу басуда инде пока безнең 8 гектар алынды һәм 181 центнер белән барабыз 1 гектарга инде бу чыгыш. 1450 центнер алдык хәзер минутка инде 30 гектар бәрәңге утыртылган иде. Шул 20 гектары рокка сорты, 10 гектары бонус дигән сорт инде. Бу инде рокка кызыл бәрәңге бу менә быел өчен килеште дә түгел, менә бу иссе һава торышларында үзен начар күрсәтмәде инде. Иссегә более-менее түзә торган сорт булып чыкты инде бу. Элегрәк басуда эшләр кул көченнән торса, хәзер бәрәңгене утырту, алу эшләре механикага корылган ди тракторчы Захид Галиев. Ул туган авылында инде 40 ел хезмәт куя. Шушы Гримма комбайнында 15 ел тагы бирмим менә бер рәт ала бу. Элекке белән чагыштырган вакытта элек капалка тагы биреп, капалка аладыр күп җирләрдән, ниләрдән, менә промхоздан чайдыр, йөздән ничә кеше шул нидән бәрәңгене алу кеше белән хәзер шул бер комбайн белән эшлибез инде. Моның үзе бик әйбәт техника гел ремонтлап торырга кирәк, аны ремонтламыйча гына булмый. Но хәзер запчастлар да бик кыйбат, элекке шикелле түгел. Моны нәрсә әйтим, кешенең кул кешен ала инде, нитә дип әйтим инде. Алыштыра. Элек бит йөздән ничә кеше шушы ни булгананың бәрәңгенең гектары. Басудан җыеп алынган уңыш подвалга кайтарыла. Әлеге бина 60-нчы еллар ахырында ук төзелгән булса да, бик сыйфатлы бәрәңге яхшы саклана, ди кладовщик Камил Фазлыев. Биредә Вячеслав Ильин, Рәмзил Гатиатуллин кебек егетләр бәрәңгене кешеләргә июдә тырыш хезмәт куя. Погода тоже төрлечә үзгәреп тора. Беренче көннәрдә инде әле яңгыр яумаган, бик тузан булды. Егетләр бик каты тузанда, бик суык ташады. Менә инде күпмедер яңгырлар яуып, күпмедер жылылар. Шул вакытта бик каты итеп соңарак калып эшләп алып калырга тырышабыз инде. Шуңа күрә инде егетләргә рәхмәт әйтәсе килә. Тырышып эшлиләр. Инде алдагы көннәрдә дә әйбәт кенә эшләп бетерергә дип планлашып торабыз инде. Качественно итеп алып, качественно итеп салырга кирәк подвалларга. Инде подвалларны дөрес итеп салып, дөрес итеп карап, тоже тәрбияләп торырга кирәк, чөнки бит инде ул барыбер кыш көне без бит инде кыш көне булырмы, менә сияшып бетерәсе бар. Инде җәй көне, яз көз көннәре булырмы, аны бит инде реализовать итәргә кирәк бит. Реализовать итеп, дөрес итеп саклап чыгарга кирәк. Инде аның симәнә эшен калдырга кирәк, күпмедер сатасы булса сатырга кирәк инде. Ялбаштауда киләсе елга бәрәңгене су сиптереп үстерергә дип планлаштырып торалар. Бүген сайлауларның беренче көне. 8-нче чакырылыш Россия Федерациясы Федераль җыены Дәүләт Думасына депутатлар сайлау коронавирус таралу куркынычыннан саклану белән 17-нче, 18-нче, 19-нчы сентябрь көннәренә билгеләнде. Бердәм сайлау көне 19-нчы сентябрьдә. Районыбызда 40 сайлау участогы эшли. Сайлаучылар саны 24 меңнән артып китә. Участоклар бүген иртәнге 8-дән ишекләрен ачып, беренче сайлаучыларын кабул итте. Һәм алар кичке 8-гә кадәр эшләячәк.
Мишән авылында яшәүче Айтуган Фазылов белән Кирәнедән Алиса Галимуллина бүген яшьлек туйларын билгеләп үтә. Яшь парлар гаилә бәйрәмнәрен тарихи мизгелләргә баетып, Загыста язылышу алдыннан Мишән җирлегендә урнашкан 2478 номерлы сайлау участогына килеп, изге бурычларын үтәп, сайлауларда катнашып, үз тавышларын бирделәр. Безнең бүген туй көнебез, выборлар көненә туры килде ул. Шушы выборга гына дуслар белән килдек. Безне монда яхшы, матур итеп каршы алдылар. Рәхмәт барсына дагын. Тавыш бирдек. Тавыш бирдек. И маршда моннан соң дагын шулай бергә йөрергә яссын выборларга. Дәвам итәбез. Сез атна информацион программасын карыйсыз. Район башлыгы Рәис Минниханов чәршәмбе көнне Дулкын радиосында туры эфирда чыгыш ясады. Ул тыңлаучыларыбызның күп санлы сорауларына җавап бирде. Саба районы башлыгы Рәис Нургали улы Минниханов ел сайын турыдан-туры эфирда чыгыш ясый, халык белән аралаша. Без Саба Дулкыннары телерадио компаниясе коллективы әзерлекне алдан башлап, халыктан сорауларны туплап куйдык. Райондашларны юллар торышы, ишәр суыбызның чисталыгы, сәламәтлек саклау системасының эшчәнлеге, районда торак төзелеше һәм башка күп төрле мәсьәләләр борчый. Туры эфир барышында телефон аша шалтыратып та үз сорауларына җавап алучылар шактый булды. Шитте яшәүче райондашларыбыз да тапшыруга битараф калмады. Мәсәлән, Балык бистәсендә яшәүче Юрий Гордеев шалтыратып, Сабадагы һәр үзгәрешне күреп күңел сөенә диде. Һәр сорауга да район башлыгы тәфсилле җавап бирде. Заман таләп иткән үзгәрешләрне кабул итәргә чакырды. Күп үзгәрешләр. Үзгәрешләрне kabul edebilirler gerek. Görüp adetini saklap, yanılıkka eğlendirip şunu rahatın kurup yaşar gelsin. Саба районы башлыгы Рәис Минниханов белән без журналистлар да аралашып алдык. Аралашуда сүз журналистика һәм хакимият арасындагы мөнәсәбәтләр, аудиторияны саклап калу, киләчәктә эшчәнлекне ничегрәк оештыру турында барды. Ул журналистика шу хәтле кишләй бер. Юкны бар итала. Barına yok italar. Şunun için kısa arada intiz elimde, indi bu bitinde olsa selini seti bara bitinde, indi bizim zakon nigizinde işlerine tırgan, dürüstüne itirak gerek. Zakon bu ülkede indi selini seti kadar katı itip koyuldu. Bütün halk tanı tırgan, hem indi halk olan idare etu, mehmetesi ki jurnalistler. Indi alarning yaxshi ishlangan ishlarini ko'rsata bilu, ham mendan hurmatlarga, ham zo'rlarga alarning professionalizmdan turadi. Ham endi og'ir vaqtda da, og'ir vaqtda kishini tinchlandira olatirgan shu jurnalistlarimiz-da. Alar anni zo'rlab, qo'ptarib, nesadir ishlar ekan, butunisi şovgul ile Dulkından aşağı jurnalistler üzerine bir nesne şey almıyorlar. Yetekçi de bir üzerine bir nesne şey almış. Onun için Mehmet Esim ile bizimle işi başlayan vakitte de bu radyo televizyonun varlıkka geliyor. O rayonun üstüşünün kubuluşu alarına kadar deyip Esim ile. Alar rayonumuzda zor hizmet koyuşlarını ko'rsatabiliyor. Yaşlarının ımtılışın özgertüde yaşlılık vakitte şu bizim radyo televizyonu aşağı respublikada köp mü jirde bizim özümüzün yaktaşı jurnalistlerimiz köp. Alar şu respublikanın donun aparışlar. Şunun için indi mine kileşek buğun bilen bugünkünde sizin işleviniz uzdur әйбер. Әлбәттә, кыска гына вакыт аралыгында bütün сорауларга да җавап биреп бетерү мөмкин түгел. Шуңа күрә алдагы көннәрдә сорауларга җаваплар әзерләнәчәк. 14 сентябрь көнне Юлбат авылында яңа газ үткәргеч эксплуатациягә тапшырылды. Тантаналы чарада Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте җитәкчесе Рөстәм Усманов, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Минниханов, Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министры урынбасары Марат Миннебаев, урындагы җитәкчеләр, авыл халкы, газ идарәсе хезмәткәрләре катнашты.
Шараның тантаналы өлеше Юлбат авылындагы газ үткәргечнең Мәктәп һәм Гали Ильясов урамнарына таба тармакланган урынында башланып китте. Үткәргеч 38 йортны зәңгәр ягулык белән тәэмин итәчәк. Километр 700 протяженность построенного газопровода. 38 домов сегодня потенциально могут быть подключены. Сделаны подводки к ограждению домов. Казалось бы, не совсем большие цифры, если брать в масштабах Газпрома, в масштабах страны, но за этими 38 домами это наши жители, их комфортные условия. Әлеге проектның баш подрядчысы җаваплыгы шикләнгән Казан газ комплект сервис җәмгыяте. Кулланылышка тапшыруда алар үзләре дә катнашты. Социаль газификация программасы газ турбаларын участок янына кадәр бушлай уздыру мөмкинлеген бирә. Мәктәп урамының 15-нче йортында яшәүче Гатауллиннар да бәхет елмайган гаиләләрнең берсе. Яңа йортлар төзелде, алар ут шелтәреннән безнең мәҗбүри иде җылыту, нәрнең кыйбатлыгын беләсез. Менә республикага карап тора инде безнең федерациядә шундай игълан ителде, тәэмин итәргә газлаштыру белән йортка хәтле. Менә сез шәхсән үзегез күрәсез бу программа тормышка ашуын. Тәнзилә һәм Илмаз Гатауллиннарга бу йорт АПК программасы буенча төзелгән. Илмаз авыл фермасында оператор, Тәнзилә шушы хуҗалыкта пешекче булып эшли. Ике кыз тәрбияләп үстерәләр. Җитәкчеләрнең котлавын, бүләкләр кабул итеп алу алар өчен икеләтә истә калырлык вакыйга. Без газны бик көттек инде. Бик шатлыклы, бик сөенечле хәбәр. Аңар нәрсә белән җылыткан идегез? Электрик печкасы белән. Бик әйбәт, Аллага шөкер. АПК программасы буенча төзелде бу йорт. Теге елгы мартның ахырында без күчендек. Рәхәт яшибез, Аллага шөкер. Бар әйбер дә бар. Йортны җылыту өчен электр җайланмасын куллану газ ягулыгы белән чагыштырганда шактый зур чыгымнар таләп итә. Кыш салкын килгәндә яшь гаилә бюджетына аеруча авыр. 14 елда шушы участокларга күп гаиләле семьяларга җир бүлә башлаган идек. Инде 17 елда беренче арендный йортларны эшләдек, шушы йорт эшләнде. Инде бүгенге көндә шушы урамда 10 йорт барлыкка килде. Унысында да яшиләр диярлек. Менә инде 2020 елны шушы урамнарга газ трассалары салынды. 2019 елны су трассалары салынды, электрлар кертилде. Ходай рәхмәте менә бүгенге көндә инде ул трассаларны эксплуатацияга тапшырып, газларны куллана башладык. Гаиләгә газны кулланудагы техника куркынычсызлыгы хакында авылның газ хезмәткәре Рафаил Низамиев сөйләде. 25 ел 4 авылга хезмәт күрсәтәм. 300 абонентым бар. 17 комбат объект карыйм. Шулай инде аснаны. Кем чакыра, шуңа барабыз, инде любой вакыт көндез дип тормыйбыз, эшкә барабыз, чакырган җиргә. Безнең авыл ике яктан газ белән тәэмин ителгән кольцо инде. Газның җилеп торган вакытлары булмый. Татарстанда бушлай газ белән тоташтыру программасы буенча 1000-нан артык гариза кабул ителгән. Җитәкчелекнең төп максаты зәңгәр ягулыкны киләчәктә һәр йортта да булдыру. Президентом республики было принято решение, чтобы бесплатную газификацию включить в программу 2019-2023 года. На сегодняшний день эти показатели успешно реализуются. По итогам 2021 года мы думаем, что это будет 1700 домов уже газифицировано именно по программе бесплатной газификации. Помимо этого, параллельно идет сейчас сбор заявок уже по исполнению поручения президента, по посланию Федеральному собранию. Ожидаем выход нормативных актов правительства где-то 1 ноября, которые уже определят точный механизм, как это все будет происходить. Но, тем не менее, не дожидаясь этих событий, вот на сегодняшний день порядка 1000 заявок по республике мы уже собрали, хотя потенциально на 2021-2022 год мы видим где-то 18 тысяч домовладений предстоит газифицировать вот по этой программе социальной газификации. Газпром белән хыяллар чынга аша. Бүген Юлбат авылының яшь гаиләләре дә күптән көтелгән бәхетле минутларын кичерделәр. Иләре җылы, тормышлары киле булсын, газ плитәләрендә тәмле ризыклар пешеп торсын.
Узган атнада Соба районы халкы бөтен дөнья татарча диктант яз акциясына кушылды. Быел әлеге акция 6-нчы тапкыр уза. Ул ел сайын Россиянең һәм дөньяның төрле шәһәрләрендә үтә. Татарстан һәм Башкортстан республикасы өчен 10 сентябрь, Россия Федерациясе төбәкләре өчен 11 сентябрь, чит илләр өчен 12 сентябрь диктант язуның төп көне итеп билгеләнгән иде. Безнең иҗат төркеме бу көнне районыбызның Сәләтле балалар мәктәбендә эшләде. Татарча диктант яз акциясы Сәләтле балалар мәктәбендә зур бәйрәм сыман үтә. Мәктәп коллективы, укучылар аңа зурлап әзерләнә. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге йылында бу икеләтә арткан. Ишек төбеннән төрле уен коралларын киләп, аеруча курай моңнары белән каршы алалар. Милли киемнәрдән, китаплардан торган күргәзмәләр, барысы да диктант үтәсе сыйныфларга маяк сыман озата бара. Катнашучылар саны елдан-ел арта. Үзебезнең укучыларыбыз, мәктәп коллективы, әтиәниләр, дәүәтиләр бик теләп киләләр. Орфография һәм пунктуацион кагыйдәләргә үтеп, дөрес иттереп, матур иттереп язырга тырышалар. Барысы да үзләре теләп, мәҗбүр итеп түгел, теләп катнашалар. Бу безне бигрәк сөендерә. Сания Вагизовна ел сайын бу чараның үзәгендә кайный. Бер сыйныфта әтиәниләргә диктантны үзе укыды. Хаталарны тикшерүдә аның җаваплылыгында. Быел диктант текст итеп танылган татар язучысы, фольклорчы Гомәр Башировның Шишмә моңы ничек җыр булды әсәреннән өзек алынган иде. 150 кеше мәктәптә, 150 кеше онлайн рәвештә иләрендә язды. Әтиәниләр арасында хатын-кызлар күбрәк булса, ир-атлар да юк түгел. Ике бала атасы Руслан Даминов үзен беренче тапкыр сынап карый. Мәктәп бетергән yıllardan başlап инде диктант язганыбыз юк. Хәзер 2002 елдан бирле моңа ничә ел үткән. Шушы чарада үзебезне сынап карыйсы килде. Тел темасы бит инде ул татар теле темасы һәрвакыт югары күтәрелә. Аны күпмедер проблема дип атасак та була бүгенге көндә. Шуңа күрә үзебезнең татар телендә диктант яза алу да үзеңне сынау бу бөтен кешегә дә кирәктер дип уйлыйм. Әлегесе мәктәптә минем инде үземнең шәхсән 2 балам белем ала һәм без балаларга да күпмедер үрнәк булырга тиешбез. Һәм үзебезне дә сынатмаска тиешбез бу дөньяда. Татарча диктант беренче чиратта татар телендә хатасыз язарга өйрәтү, орфографик һәм грамматик хаталарны тикшерү. Бу текстта кызыл юллар күп. Пунктуацион яктан аеруча зур игътибарлык сорала. Узган елларда нәкъ менә орфографик һәм пунктуацион хаталар ешрак ясалган. 11нче сыйныф укучысы Гөлнара Галиакбарова диктантларны бер хатасыз яза. Ул мәктәпнең горурлыгы. Татар теле буенча олимпиададан муниципаль, республика, хәтта халыкара этапта да җиңү яулады. Бу акцияны без сыйныфташларыбыз белән көтеп алабыз. Чөнки бу акция безнең татар телебезне үстерергә бик нык ярдәм итә. Мин үземдәге ел сайын татар теле һәм әдәбиятыннан олимпиадаларда катнашам һәм урыннарымда бик күп. Әнием дә быел үзебезнең мәктәбебезгә килеп, олы яшьтәге кешеләр белән ул диктант яза. Уйлана, изләнә, дулкынлана торгач, тора бара, бер җыр тулаем пәйдә булды. Текстны уку өчен районыбыз шагыйрәсе Илмира Гыймаева, яшьләр парламент рәисе Айнур Халиев, мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары Гөлнар Шафикова чакырылган иде. Быел беренче тапкыр диктантны diktant.tatar сайтында турыдан-туры клавиатурадан язу мөмкинлеге дә оештырылды. Монда текстны тикшерергә дә җибәргә мөмкин. Гомуми нәтиҗәләр чара узганнан соң 30 көн эчендә рәсми сайтта урнаштырыла. Татарча диктант түләүсез һәм ирекле. Ул үзеңне сынап карау, киләчәк буынга, балаларга үрнәк туган телендә аралашкан кеше генә бәхетле була. Сентябрьнең һәр 3нче якшәмбесендә урман хуҗалыгы өлкәсендә эшләүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Урманчылар көне 1980 елдан СССР Югары Советы Президиумы указы нигезендә билгеләнә һәм илебездә чагыштырмача яшьрәкләрдән санала. 15 сентябрь көнне бәйрәмнәре алдыннан урманчылар һөнәри осталыкта көч сынашты. Алдынгылар бүләкләнде. Бу хакта безнең киләсе хәбәребездә. Урман җир кешесенең иң зур яшел байлыгы. Шушы кыйммәте безне үстерүгә һәм саклауга зур өлеш кертүчеләр катнашында Саба урман хуҗалыгында Урман туй 2021 бәйрәме үтте.
Урманчылар үзләрен төрле ярышларда сынады, җырмыңнар тыңлап хузурланды, рәхәтләнеп күңел ачты. Ә бәйгеләр һөнәри осталык таләп итте. Ленин урманчылыгыннан мастер Нәзиф Дәүләтшин вертикаль бүрәнәне дә бик оста кисте. Аның сәбәбе бар, просто кискәндә үзеңә таба кисергә кирәк, потому что шул ысулда кискәндә цеп әйләнгәндә агачны бәреп төшерми. Шуңа күрә шулай оста киселде. Ничә ел эшлисез инде? Эшлим урман хуҗалыгында 5 ел ярым эшлим. Мастер булып эшлим. Мишәбаш урманчылыгыннан иң оста урманчы номинациясында 3нче урынга лаек булган Леонид Иванов үзен бик төгәл кисүче итеп танытты. Чарада катнашкан район башлыгы үзе дә бүрәнәне бик тиз кисте. Урман хуҗалыгында 24 ел хезмәт куючы Илдар Миннебаевка исә машина йөртү бәйгесендә тиңнәр табылмады. Гади шоферлар белән урманда эшләүче шоферларның эше аерыламы? Аерылып тора инде алар. Аларның катырак, безнеке җиңелрәк эш инде дип йөрим инде мин үземчә. Агач эшкәртү комплексы мастеры Данис Мингәрәев ясалма урман янгынын 1 минут 18 секундта сүндерде. Бәйгеләр барышында урман паспорты белән дә таныштык. Баксаң, ул баганаларга языла икән. Бу 297-нче кварталның 5-нче выделы була. ПРФ, переформирование, рубки переформирование дип атала. 22-нче елга алдык без менә моны. 3-нче участок безнеке. Мәйданы 0,06 гектар моның. Менә багананың бүтән паспорты шушы. Biz zamanda yarışlara indi ormanda mına kesivge ödürler. Dres bağına oturdu indi. Ormanda uşastık müdüresi alı indi. En birinci bizde indi buna busur bile yarabız indi dilenklerini. Направление деп атала. Şu uşastığın dres alarak gelin. Направление bağırasın dres oturdu. Manda indi ağaçka kileymesi o. Yakasına şu kileymesi o şu ağaçlar kisiler тұрған бұla indi. Визиры нейнданын границы шул участкның уже тыягылашып кисергә ярамый ярым. Ишке ягына киселә. Бишунсы ни шару инде. Гектарын шару инде точно. Гидроманипуляторлар ярышында вакытка фигураларны сүтеп җыю бурычы куелган иде. Бу төрдә Курса урманчылыгыннан Марсель Хайруллинга тиңнәр булмады. Бу манипуляторда инде 6-7 ел тирәсе эшләми инде. Без әлегенә шушы фигураларны сүтеп яңадан тезеп куйдык инде моториттер. Шымбарыкта агач ташыйбыз инде, без урманнан агач ташыйбыз. Чыгарабыз. Урманчылар кисеп тора, без ташып торабыз монда цехларга, лесхозга. Урманчылар чаңгыларда да узыштылар, аркылы пышкы белән бүрәнә дә кистеләр, хәтта күмәкләп бүрәнәне күтәреп тә йөгерделәр. Соңрак урман хуҗалыгы министры Рауил Кузюровтан рәхмәт һәм тәбрикләү сүзләрен кабул иттеләр. Чөнки барыгызда улы, мотор, зур бәйрәмебез белән котлыйм сезне. Менә узган ел әле 100 ел республикабызга, бу ел инде 100 ел урманчы министрлыкларына, үзебезнең министерствога 90 ел безнең лесхозларыбызга, Саба лесхозында 90 ел. Күпме әзме инде ул? Менә күзегезгә китерсәгез, нинди хезмәт, ни хәтлек узган юллар, кеше хезмәте, үзегезнең хезмәте барыгызга да бик зур рәхмәтле мин. Бәйрәм чарасында яхшы күрсәткечләргә ирешеп эшләгән һәм төрле ярышларда җиңгәннәрне тәбрикләделәр. Яшел байлыгыбыз сагында торучыларга Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов рәхмәт сүзләрен җиткерде. Әйтәсем килә, бик зур рәхмәт сезгә. Беренчедән Касымович сезгә, шушы лесхозда нинди традициялар бар, бөтенсендә дәвам итеп, яңалыкка омтылып, инде Россия Федерациясында нинди яңалык бар, аларны үзләштереп, үзебезнең коллективка мотор итеп, зур нәтиҗәле эшләрегез өчен. Инде киләчәктә дә шулай ук зур уңышлар сезгә, исәнлек, саулык, булганны игелеген күреп, традицияләрне югалтмыйча, өлкәннәребезне онытмыйча, яшьләребезне өйрәтеп, зур уңышлар сезгә. Килгән кунаклар арасында якташыбыз Казан дәүләт аграр университеты ректоры Айрат Вәлиев тә бар иде. Ул бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре буенча иң югары баллар урман хуҗалыгы факультетына килгән абитуриентларда икәнлеген әйтте. Бу безнең киләчәгебез, сез аңлаша. Безнең яшьләрнең урман хуҗалыгына, аның киләчәгенә ышанышы зур. Бу бик мөһим дип саныйм. Значит, безнең киләчәгебез бар, урман хуҗалыгының безнең бу киләчәге зур. Урман тармагында үз һөнәрләренең осталары, табигатьне яратучы хезмәткәрләр эшләве шиксез горурлык. Районыбызда урманнар шаулап үссен, байлыклары халыкны сөендереп торсын иде. Бәйрәмнәрегез котлы булсын.
Ватан геройларын онытмый. Теләшедә яшәүче социалистик хезмәт герое, КПССның 25-нче съезды делегаты, сыер саучы Гөлбикә апа Кәримова бу атнада туган көнен билгеләп үтте. Аны котлап өенә Саба һәм Теләче районнары җитәкчеләре килде. Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Үз заманында данлы эшләре белән бөтен республиканы гөрләткән Ленин исемендәге совхоз сыер саучысы, социалистик хезмәт герое, КПССның 25-нче съезды делегаты Гөлбикә Кәримованы белмәгән кеше юк. Аңа шушы көннәрдә 83 яшь тулды. Геройны туган көне белән тәбрик итәргә Саба һәм Теләче районы җитәкчеләре бергәләшеп килде. Бик шатланып, сагынып, Гөлбикә апа янына килдек бүгенге көндә. Узган елда килдек, алдагы елларда килергә шулай насип булсын иде. Аллага шөкер, миңа аның белән эшләргә дә насип булды үтәр үз вакытында Ленин совхозында эшләгән заманнарда. Шул вакытларны сагынып, сөйләшеп тә утырып, чәйләр эчеп алдык. Гомумән алганда күңел шат. Шундый бүгенге көндә күңелле дип әйтәсем килә. Узак-узак яшәсен иде, бергәләп, аралашып, аның белән тормышны алып барырга безгә насип булсын иде. Бик күңелебез көр бүген, шуннан да район өчен бәйрәм дип әйтәсем килә. Туган көннәр дигәннән, сезнең дә шушы көннәрдә туган көнегез булып үтте бит. Сабалар исеменнән тәбрик итәбез үзегезне. Бик зур рәхмәт сезгә. Мин һәммә мине белгән кешеләргә, туганнарга, дусларга, аралашып яшәүчеләргә, Саба районы халкына, Теләче районы халкына бар тик саулык, сәламәтлек телим. Алга куйган безнең бурычларыбызны бергәләп үтәргә насип булсын иде. Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов Гөлбикә апаны тәбрикләп, алып килгән бүләкләрен тапшырды. Аңа бәхетле киләчәк теләде. Сезнең шикелле кешеләр безнең арада исән-имин булганда, инде безгә дә бик рәхәт, бик күңелле сезне мисалга китерәбез. Бүгенге көндә хезмәт институты тагын да актуальләшә, шуңа күрә хезмәттә булган кешеләрне инде бүлмәгә итеп куймыйча булмый. Бик зур рәхмәт сезгә үзегезнең хезмәтегез өчен. Инде хәзер сыерларында роботлар сала, яңа фермаларда тормыш үзгәрә, шуңа да карамастан менә сезне бүлмәгә итеп куябыз. Исән сау булыгыз, озак бәхетле гомерләр яшәгез. Гөлбикә апа Кәримова үзенең гомерен матур, тыйнак, абруйлы итеп алып барды. Аның белән сөйләшеп утыру гына да үзе бер тормыш мәктәбе. 25-нче съездга бардым бит, инде менә аның гомерен татырган булмады инде ул. Инде авыл җирендә үскәч безгә ул вакытта элек бит ашарга да җүннәп югый бит, ипигә дә җүннәп туймадык бит. Анда барга шаклар катып кайттык инде без барсын нәрсәгә дәген. Җәннәттә килеп кирдек дип белдек. Гөлбикә апа менә сыер сауган вакытлар, фермада эшләгән вакытлар, күп итеп сөт сауып алган вакытларны искә төшерәсезме? Ул вакытта лучше рәхәт булган дип хәзердә искә алам. Хәзерге заманга караганда Шауыр булса да, дус тату булып эшләдек, бөтенбез бергә. Беребезнең эше бетмәй икән, икенчебез барып булыштык. Бер-беребезгә шундый якын булып эшләдек без. Тавыш ни булмады бездә. Мин белмим һөнәрне бүтәнен итмим. Мин 7нче классны бетергәнче сыер саучы булам дип йөрдем үзем менә. 7-не бетерәм дә дим, фермага сыер саварга барам. Сыер саварга кызыктым, мин нишләптер менә белмим. 7-не бетердем дә, сыер фермасына чакырып алмага килделәр мине. Анда кеше кирәк булды. Башта әзрәк көтүдә көткәләдем инде, көтүчеләр белән дә, иратлар белән, абыйлар белән инде, олырак абыйлар белән. Аннары асларын җыештырып җирдем. Аннары сыер сава башлаган идем. Улар да группа бирделәр миңа. Тукта инде, сиңа группа бирми булмый дип. Ничек эшләгәнне белеп алганнардыр инде. Biz ул вакытта бит бөтенне кул белән эшләнде бит инде. Суын да җылыттык, утынын да үзебез кистек, идән алып барадырык, пышкыларын, болталарын. Дежур торадырык, битоннарны үзебез җуадырык. Сөт әшеп кайтса, дежурдан күрәләр иде, сөтләрне дәген. Чиста җуарга тырышадырык инде, шундый дәген. Бар ул вакытта рәхәт булган дип мин хәзердә искә алам. Бик рәхәтләнеп эшләдек, тату булдык. Беребездән көнләшмәдек. Шундый тату булып эшләдек без аны. Гөлбикә апа бүген барысына да канәгать булып, элекеге һәм бүгенге җитәкчеләргә рәхмәт әйтеп яши. Нәрсәгә әйтергә белмим мин алгачам. Унутмаганнар өчен Аллаһ рәхмәтләр яусын дим. Ничек унутмыйлар соң булар мине дим, сезне күргәч аптырап китәм.
Allah rahmetler yazsın. Özlerine de sağlık, selametlik versin. Tigizlik bile yaşasın. Tanış tırmışta. Yıllar tanış bulsun indi. Koyga hasret körge yazmasın. İşi barının aşı bar debit halık makali. Barısı da dürüst. Gülbik apa bugün ulu Rafael terbiyesinde yaşay. Ben zorlanam yani anım bilen ol mena bitti. Boşada indi ben kod etip. Ana ne dilekleriniz var? İsenlik, sağlık, uzun ömürler indi. Birge yaşarga sarıtan haman uzun ömürler indi. İki rayon beyramına örülgen bu tuğan gün gümürlü bulsun idi. Yakınlaşıp girüşü ülkenler günü oңайынан rayonda Avtobabay 2021 dep isimlengen avtomobilçiler arasında maşina yürütü ustalığı boyunca Respublika konkursunun rayon etabı uzdı. Onu uyuşturu işi başında Soba rayonu boyunca yol hareketi imindigi Davlat inspeksiyası hem yol hareketi imindigi Davlat budjet учреждениесі tura. Yollardagi vaziyat yıldan yıl katlaulana hem rol ortunda oturuşçularga talepler orta, kagideler yongara. Yol barыбыз үшін de yol bulup kala. İskarmeler yok. Soba agrar külliyetinin şoförler әзірләүче махсус кабинетінің parti ortlarına bugün ülkenlerini deştiler. Olar Avtobabay 2021 Respublika konkursunun rayon turu katnaşucuları. 60+ kategorisine kirüşü 6 babay bıyıl rol altındagi ustalıkların sınap kararga tilek bildirgen. Bu yarışını uyuşturuşular safın Soba rayonunun yol hareketi iminligi Davlat inspeksiyası hem yol hareketi iminligi Davlat budjet учреждениесі tullandıra. Konkursatlarga birinci etapta öz ustalıkların kompüter ortunda sınao şartı kıyıldı. 20 soravını kulaçlagan birimni öterge 20 minut vakit verildi. Babaylar şunda ok bar dünyaların unutup işe kirişti. Bütün ihtibarların cevapның dürüst buluğuna yönelttiler. Bilgili olar prava alğanға bik көп yıllar ötken indi. Kagideler de köpkə özgergen. Şuna koyru birimlerde türtülüp oturga da turı kildi. Keşi şunlardan Hanif Haciyevka meselen 20 soravını bir hatasız işlerge 2 minut 5 sekund vakit җитте. Yolda nindigine yona kagideler barlıkka kelmesin, şoförnün ihtibarlılığı tüp kagide bulup kala di ul. Her vaqtda yanalıklar kirip tura. Eğer de biz her vaqtda yangırtıp durmasak, biz bütünsün unutup baracakbız. Şuna göre her vaqtda öğrenirge de öğrenirge. Çünkü rol altında kim oturganını birimiz de bilmey, hem maşinalar sanı bir köp, situasiyanı kimde tezgene ana alıp deptere olmasqa mümkün. Şuna göre bik iktibarlılara gerek. Hem ezgine de bizim bir gerek, eğer de statistikini korasan, kübrek bit. Telefon bilen kaliteler, telefonu aytar endi bulay suyashar edip, lekin telefon şaltırı eken to'xtab suyashar kerak. Men kerakli tunaman. Barib senin 50-75% ihtibarın telefona kira anıp suyashmasingda. Birdam javob beruvlar tugallangach, Avtobabay qatnashuvchilari avtoshaharchikka yo'l oldi. Ularni birida yo'l inspektorlari ikkinchi tur berimin o'targa maydonchiq әзірләп көтіп tura edi. Avtomobilni tezlikka manevr yasab figurali yurituv uchun 5 minut vaqt berildi. Konkursantlarning har qaysi bu turni o'z mashinalarida uzdi. Barisi 5 manevr, zimeyka, parkovka, ort bilan garajga kiruv, aylanishli yo'l harakati iminligi davlat inspeksiyasi inspektorlari tarafından tafsillab belgilandi. Kelib to'xtauga qatli ayrim normativlar bilan hisobga olindi. Yetakchilik ulkan bo'yin shofyorlarin bek ixtiborlilar deb ossiziqlay. Rayonumuzun ulkan bo'yini әлгі konkursda aktiv qatnaша, tilab qatnaşalar. Әлгі konkursun жеңүүчүсү 1 октябрда Qozon shaharында өтөшөк. Республика конкурсында райондан жолдояшак. Район республикада өтө турган конкурстарда районубуздун катнашуучулары призовой орун ала. 2019 жылда өткөн Автобабай конкурсында республикада Шыңардан Хазиев Канифави призовой 3-нчы орун алды. Үлкен буын арасында біздің yol yürü kaidelerinin grubu narушай etушілер yok. Алар еш буынға өрнек көрсетелер. Алдағы конкурстарда да үлкен буын актив катнашыр деп ышанып калабыз. Qozonchi Beganak авылынан Самат Саттаров 50 yıl rol артында инде. Алайда биримнәрне үтәү бик җиңел түгел ди ул. Яңалыкларны беләсем килеп килдем ди. Беренче катнашу инде, шуңа күрә ярады инде диде, компьютерда теоретик белемнәрне яңарту инде, яңа ниләр кергән бит инде.
Гүліклері етегені түрлі соларны итү үшін мында да азырақ кіші аралашу. Мен де барсana дағыны, әйбәт. Исмәгыйль Миннабаев иң өлкән яшьтәге катнашучы иде. Ул быел 74 яшын тутырган. Көндәшләре белән бер сафта биремнәрне бик төгәл үтәде. Көндә руль артында булуын әйтте. Машинада йөрергә бик ярата икән. Бу конкурста беренче мәртәбә катнашам. Мин праваны мәктәпне бетергәннән соң трактор ташладым инде. Шул вакытта үзлегемнән укып, любительский права алган идем. Аннан соң институтны бетергәчтен диплом нигезендә безгә бирделәр В категориясы таныклык. Шофер булып эшләмәдем, һәм служебный ниләрдә машиналарда йөргәләдем инде. Аннан соң элекке заманда бит инде машина алу бик проблемный иде, бик алып табылмый иде. Хәзер иркен машиналар бар, алынды инде. Бу машинам беренче генә түгел, йөрим. Бу конкурста беренче мәртәбә катнашам. Максатым нәрсә? Яшем өлкән булуга карамастан, мин шушы яшьләргә, бөтен халыкларга куелган тәҗрибә таләпләргә җавап бирә алам микән дип, үземне тикшереп карарга булдым. Һәм шундый нәтиҗәгә килдем. Шушы конкурста катнашып, действительно чынлап тагын әле билимне арттырырга кирәк икәнлеккә нәтиҗә ясадым. Бу минем өчен бик файдалы булды. Барлык катнашучылар турны үтүгә инспекторлар гомуми балларны исәпләде. Һәм беренче призер исемен Байлар сабасыннан Наил Исмәгыйлевка тапшырдылар. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе начальнигы Гүзәл Ягъфарова кыйммәтле призларны һәр катнашучыга да әзерләгән. Алар тантаналы шартларда ияләре кулына күчте. Ә инде баш җиңүче Наил Исмәгыйлевка хәзер 1 октябрьдә Автобабай бәйгесенең республика турында Саба районы данын якларга туры киләчәк. Бу атна менә шундый вакыйгалар белән үтеп бара. Иртәгә 18 сентябрь көнне район өчен тагын бер матур вакыйга көтелә. Барыгызны да ямьле Саба яр буена иртәнге сәгать 10-га Кабак бәйрәменә чакырып калабыз. Яшелчәләр патшасы Кабак Саба районында 18-нче мәртәбә данлана. Бу сезнең, безнең көтеп алынган зур тантана. Бергәләп күңел ачарбыз. Кабак тәм-томнары белән сыйланырбыз. Иң зур кабакны да шунда күреп таң калырбыз. Килегез, көтәбез. Бүгенгә сау булыгыз.